Эй, Ходай, түзмәстән килеп аларны җалдыр, бозык кешенең кулыннан дошман коралы белән җанымны коткар. Эй, Ходай, аларны җирдә кешедән шул гомердән аер. Маллары белән корсаклары тулган, балачаклары тукланганнар, артканны җәш балаларында калдырганнар. Әмма мин сине җисенә дөреслек белән күренермен, алдан-алдан ук күрәнеш тукланырмын. Эй, Ходай, җанымны Сиңа күтәрдем, оялам, Сиңа өметләндем. Мин оятка калмасам, минем дошманнарым да миннән көлмәсеннәр, е. Ходай ыругы гадел, шуңа күрә гомер җәзаклаучы закон бирер, сабырларны хөкеменә йөртер, алга җул җулын белдерер. Ходай закон боерыкларын эзләүче Ходай җулы изгелек белән чынлык була. Эй, Ходай, үсеме гакына, җазыгыннан мине тазарту бик дә шул. Ходайдан куркучы кеше үзе теләгән тормышына Ходай закон бирер. Бәйрәм бик олы бәйрәм. Бәйрәмнәрнең дә иң зур бәйрәме менә бу бүгенге көн. Чөнки җиргә коткаручы туган безнең өчен. Ә коткаручы ул нигә килгән? Ул бит Алла, Алла улы име, беренчедән. Ул кешеләрне коткарыр өчен, языкларыннан чистартыр өчен, кешеләргә ярдәм итер өчен килгән. Җиргә Иисус Христос. Менә бүген шушы көнне без каршы алабыз. Өлеш алу дигән сүз ул менә бөек бөек чаршы янына килеп без Христостан кичерү сорап, бер шушы өлешне кабул итәбез һәм менә чистарынабыз. Менә шуның белән ул безнең өчен бик кадерле. Ходай җаннан үтәр, без аны танымарбыз, тик әзер булмасак дип. Шуңа күрә әзер булыр өчен башта Шулар шундый әзерләнү була. Ураза тоту, теләк итү, чиркәүләргә йөрү. Күбесе аны онытып инде мәшәкатьләнәләр, сагышланалар. Өстәл турында, ашау турында. Вот, ничек кенә тәмле ашарга инде. Вот. Но иң кирәклесе менә шунда. Ничек кенә Ходай белән каршы очрашу булырга тиеш. Вот ничек күңел аңар ачык булырга тиеш. Вот нихәтле безнең өчен вот ул шунда күренә. Менә шул ничек без аны каршы алабыз. Ну, керәшеннәр йөриләр. Ул керәшеннәр үзләренә карата алар бит денсез халык түгел ди. Вот. Хәзер дә денсез түгел алар. Вот. Ул бигрәк тә әле авыллар бетмәгән. Авылларда дин сакланып тора бигрәк тә. Вот. Менә шуңа күрә бер постоянно дигәндә анда 50-100 кеше йөри чиркәүгә. Менә без бу бәйрәмгә җиде атна ураза тотып әзерләнеп килдек. Бу безнең Рождество бәйрәме. Безнең инде иртәгедән, иртәгә ипи җыя торган бәйрәм, нардуаннар башлана. Безнең халыкның, керәшен халкының олы бәйрәме дип атала бу. Керәшеннәрдә бит ул ничек? Менә бәйрәм алды булсын, бәйрәм алды булмасын, барыбер. Үзләре дә мунча чабына. Аларда шундый гадәт бар, йола. Алар үлгәннәрне дә чабалар. Ирләр. Ир кешеләрне чабалар, хатын-кызлар хатын-кызларны чабалар. Вот. Менә шуннан соң алар киләләр чиркәүгә. Ничек киләләр? Барсы да теләк теләр өчен киләләр. Менә беренчедән үлеләргә шәм куялар. Һәм теләкләр телиләр. Нәрсә дип? Эй, Ходаем Аллам, үлгәннәр барысы да безгә риза булып ятсын. Безгә зыян-заурәт салмасын, безне сагынмасын, без аларны сагыныйк, дип әйтәләр. Менә беләсезме? Шулай иттереп, теләкләрен белдерәләр. Исән-саулык бөтен яшәүче кешеләргә теләп. Керәшен бит ул мәҗүсилек белән яши. Вот чиркәүдә элек бит чиркәүләре булмаган, ләкин мәҗүсилек вакытында да алар шулай табынганнар. Вот шулай табынганнар, шулай сораганнар. Үзенә күрә бер яшәү рәвеше, үзенчә яшәү рәвеше булган, үз телендә, вот әйтәләр, керәшен теле бармы дип. Керәшен теле бар, бар. Һәм ул хәзер дә исән. Ие. Менә шушы чиркәүдә дә ул бар. Менә шулай.